Тырыш гаилә авыл күрке. Күпләр шәһәргә күченеп киткәндә авыл тормышын үз итеп, туган җирләрендә төпләнеп калган гаиләләр аеруча соклану хисе уята. Кайбыш авылында яшәүче Гыйльмановлар да әнә шундыйлардан. Ишле гаиләнең авылда төпләнү тарихы, тормыш көн күреше Алсу Сәмигуллина материалында. Марат һәм Венера Гыйльмановлар укытучылар. Гаилә башлыгы авыл мәктәбендә физкультура һәм география фәннәре укыта. Венера башта укытучы булып, бүгенгесе көндә балалар бакчасында эшли. Яшьләр авыл клубында таныша. Ул вакытта егет яңа гына армиядан кайткан. Кыз исә Казан шәһәрендәге гимназияләрнең берсендә башлангыч сыйныф укытучысы булып эшли торган була. Берникадәр очрашып йөргәннән соң гаилә коралар. Икесе дә авыл тормышын яратканга биредә төпләнәләр. Тырышып дөнья көтәләр. Өйләнешкәннән соң шушында йортларны, каралты куралларны җиткерә башладык. Аннары беренче балабыз дөньяга килде. Без инде гаиләбезне күтәрү өчен бөтен тырышлыгыбызны шул йорт җирне аякка бастырыр өчен терлекләр үстерәдерик. Авылда да яшәп була дип фикер йөртә Гыйльмановлар. Иренмәгән кешегә эш бар ул. Һәр елны 30-35 каз бәбкәсе, 60-70 чеби алып үстерәләр. Авылда булгач азыгын да табасы җиңелрәк. Үстерү өчен безгә инде азык-төлекне башта шәһәр җиреннән алып кайтырга туры килә. Комбикорма белән үстермичә булмый. Аннан соң инде безгә буларны үстерергә ярдәм итә пай җирләре безнең булышлыгы. Безнең пай җирләребез колхозга бирелгән. Һәм инде алардан безгә әз генә булса да быдайын, арпасын бирәләр. Ләкин бу гына да җитеп бетми. Без инде үзебезнең финансыбыздан 10-15 мең крыга алып куеп, шуны инде иген икмәккә урнаштырабыз. Гаиләләре ишле, 3 кызлары бар. Улысы бүгенгесе көндә музыка мәктәбендә укыта. Уртанчысы медицина училищесында белем ала. Төпчекләре исә башлангыч сыйныф укучысы. Шахмат уйнау, рәсем ясау белән кызыксына. Рәсем сәнгате белән алар шул дәрестә бик яратып ясыйлар үзләренең укытучылары, Рузина апалары белән. Аннан соң безнең әтиебез бик матур рәсемнәр ясаган бала чагында да. Һәм хәзер дә ул үзенең кызларына да рәсемнәрне бик матур итеп ясап күрсәтергә ярата. Рәсем ясаудан тыш гаилә башлыгы агачтан ишекләр, тәрәзә рамнары да ясый. Кыскасы 70 төрле һөнәр иясе. Гомумән, Гыйльмановларның уңганлыгына ис китәрлек. Хезмәттән курыкмыйлар, кулларыннан бар эш тә килә. Башкаларга үрнәк булып, күпчелек шәһәрдәләр көндәшерлек итеп яши белә алар. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.